Егенсура районы Ифәңгол авылында тауып үсеп, Морак авылында гомер итүсе кадерле тормыш иптәшем, атайыбыз, кияүбез, агайыбыз һәм дусыбыз Рәсих Рамил улы Садыков 6 сентябрь көне үзенең туган көнен билдәләй дип башлана безнең студияга килгән котлау сәламе. Бар гомерен музыка белән бәйләй ул. Кумыза, думбрала оста итеп уйнай, йырлай. Гаиләле ул хәстәрлекле атай, тормыш иптәше. Кадерле безнең хәстәрлекле атай, булдыклы гаилә башлыгы, таянырлык агай булуың менән хокландыраң һин безне. Ышанычлы дус, көчле, ихтыярлы шәхес булуыңа, тәвәккәл һәм дөреслекте яратуыңа хокланабыз. Табигатькә көз харыһы һырыла башлаган осырда дөньяга килһәң дә, һинең йөрәгендә кояш йылыһы балкый. Ошы йылы безне тормыш хукмактарында курсалай, киләсәккә якты өмет менән яшәргә ярдәм итә. Киләсәктә яшьлек дәртен һүндермәй, гомернең һәр мизгеленә куанып, якындарыңдың һәм балаларыңдың шатлыктарын уртаклашып, тугандарың, дус иштәрең менән янә шатларга ятһын. Һиңә иң мөһиме ныклы һаулык, башкорт моңындай озын, бәхетле гомер теләйбез. Киләсәк елдарың өмет менән тулы булып, гомер йомгагың шатлык һөенечләргә генә тулып тәгәрәһен. Якындарыңдың терәк таянысы булып, тирә-якка ямь өстәп, нур һибеп, матур яшәм. Һинең алсаклыгың, ихласлыгың тартып тора безне үзенә, бирешмәйсә тормыш елдәренә, кыю атла гомер үренә. Күңелең шат, йөзең көләс булһын, бер касанда һис тә боекма, эштәрең уң, һаулыгың нык булһын, бар теләгең ашһын тормышка. Изге теләктәрен йырга кушып юллайдар барлык тугандарыгыз исеменнән тормыш иптәшегез Әлфия, балаларыгыз, кустыгыз Рәмзил, дусыгыз Руслан, Казакстан, Хайдулла һәм Егенсура райондары, Морак авылы. Янда булган якындарың, яшәүдәрең асыл мәгънәһе, һәр вакытта якындарың, шат йөзләрен киләгеле күрә тормыштарың. Аяз күгін бәхеттәргә киләлә төрә. Һөйгән йәрең, балаларың, кәрәк һиңә дустар тугандарың, һәр вакытта якындарың, шат йөзләрен киләгеле күрә тормыштарың. Аяз күгін бәхеттәргә киләлә төрә. Бергә көндәр ямьле, бер табында аштар бигрәк тәмле, һәр вакытта якындарың, шат йөзләрен киләгеле күрә тормыштарың. Аяз күгін бәхеттәргә киләлә төрә. Тормыштарың. Аяз күгін бәхеттәргә киләлә төрә. Бәхеттәргә киләлә